Аузу биллахи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллахир рахманир рахим. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Вассалату вассаламу аля расулих сәйидина Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи әҗмәгин. Әмма бәгъд. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Изге Рамадан аеның соңгы көннәре якынлашып килә. Рамадан ае безнең өчен ул Аллаһ Тәгалә тарафыннан бирелгән бүләк. Бу зур мөмкинчелекләр ае. Бу айда без күп гыйбадәтләр кылсак, күп кенә үзебезнең гөнаһларыбызны юкка чыгарга, сөртергә мөмкинчелек Аллаһ Тәгалә безгә бирә. Һәм бу мөмкинчелекне без кулланырга мөмкин, я инде аны бүтән айдагы кебек үткәрергә, яисә без уйларга мөмкин, тизрәк бетсен ураза ае, җиңеллек безгә килсен иде дип. Бу вакытта без Аллаһ Тәгаләне хөрмәт итмәү килеп чыга. Аллаһ Тәгалә безгә биргән бу бүләкне, ә без аны кабул итмибез. Гади ай кебек кенә үткәрәбез. Ә инде уйлыйбыз, тизрәк үтсен әле дип. Шуңа күрә бу Аллаһ Тәгаләне хөрмәт, Аллаһ Тәгаләне зурлау йөзеннән һәм үзебезгә файданы күреп, бу айны без күбрәк гыйбадәттә үткәрергә тиеш, калган айларга караганда һәр мизгелнең кадерен белеп, һәм бигрәк тә соңгы 10 көннең без кадерен белергә тиеш, чөнки пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең мисалы. Ул соңгы хәдистә килә, соңгы 10 көнендә ята торган урыннарын җыеп куеп, бәйләп куеп, почмакка куя торган булган һәм мәчеттә үткәрә торган булган соңгы 10 көн гыйбадәттә. Бу инде әйтә, хатыннары белән мөнәсәбәтләрне туктатып тора дигән сүз була инде бу бөтенен гомумән үзен тулысынча Аллаһ Тәгалә гыйбадәткә тапшыра. Соңгы көндә һәм ул безнең өчен мисал булып тора. Һәм үзе генә алай эшләмәгән, Рамадан аенда һәм соңгы көндә дә ул якыннарын да төннәрен уята торган булган. Алар да гыйбадәттә булсын да дип. Без дә шуңардан карап, без дә моңардан мисал итеп үзеп алып, туганнарыбыз белән дә хикмәтле рәвештә әлбәттә, аларны дингә чакырырга һәм уразаны тотырга һәм төннәрен гыйбадәттә үткәрергә тырышырга тиеш, аларны чакырырга. Чөнки без үзебез җәннәткә ирешеп, алар аларга анда керәлмәсәләр, без барыбер бәхетле була алмыйбыз. Алар өчен дә без кайгыртырга тиеш. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм гомумән җир йөзенә иңдерелгән кешеләрне дингә чакырырга, туры юлны күрсәтергә, без аңардан мисал итеп алып, ул безнең укытучы, без аңардан дәресләр алып, без дә аңарга ошарга тырышырга тиеш, һәм аның гамәлләрен кабатларга тиеш, һәм инде туганнарыбызны, якыннарыбызны чакырырга тиеш гыйбадәткә, бу айның дәрәҗәсен аңлатырга тиеш. Һәм инде бу айда аның өчен сәбәбе дә бар. Соңгы ун көндә Кадер кичәсе дигән кичә, ул инде изге кичәләрнең берсе, иң зур кичәләрнең берсе, аның турында аерым аят, аерым сүрә китерелә Коръәндә, Кадер сүрәсе. Ул инде үзенә күрә бер шундый бер повод, форсат килеп чыга инде чакырырга туганнарыбызны шушы кичәне бергә үткәрергә дип чакыру өчен үзенә күрә бер мөмкинчелек килеп чыга. Без аны кулланырга тиеш. Һәм без Аллаһ Тәгалә өчен тырышырга тиеш. Ул инде менә Хаҗ сүрәсенең 78 аятын безгә китерәсе килә. Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен аңа тиешле дәрәҗәдә тырышыгыз дигән Аллаһ Тәгалә. Коръәндә безгә мөрәҗәгать итеп әйтә, безгә мөселманнарга мөрәҗәгать итә. Иман китергәннәр бәндәләргә Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен аңа тиешле дәрәҗәдә тырышыгыз. Чөнки Аллаһ Тәгалә иң бөек зат һәм шуны күздә тотып, аның дәрәҗәсенә без ирешерлек, аңарга аның дәрәҗәсенә тиешле дәрәҗәдә без инде тырышырга тиеш. Бүтән калган тырышлыкларга караганда иң зур тырышлыгыбызны куеп инде. Аллаһ Тәгалә бу сүрәнең шушы аятында дәвам итә, Аллаһ сезне сайлаган. Сайлап алган, сезне сайлаган дигән сүз инде ул безгә нигъмәт итеп биргән үзенең иманын һәм сайлаган бүтәннәргә дә үзенең динен җиткерү өчен сайлаган. Һәм тагын бер мөһим бу шушы аятта ук килә, һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, һәм диндә аңа ышануда бернинди кыенлык та ясамадым ди Аллаһ Тәгалә сезнең өчен. Моны һәрвакыт истә тотарга кирәк. Аллаһ Тәгалә безгә динне җиңел итеп Үзенең Коръәнендә, Коръән Кәримдә шушы аятында әйтә: "Динне сезгә җиңел итеп ясадым" ди. О, бер дә авырлык китермәдем динегездә. Без аны кешегә э, туганнарыбызны, якыннарыбызны чакырганда да һәм үзебез өчен дә динне кыенлаштырырга тиеш түгел. Анда кыенлыклар юк, аны уйлап чыгарып кына була, артыгын уйлап чыгарып кына була. Чакырганда да бигрәк һәм үзебезгә дә Аллаһ Тәгалә әйткән бит, җиңеллек, җиңеллек белән генә кулланырга тормышыбызда һәм чакырырга да җиңеллек белән. Һәм мөселманның аңлатырга кирәк, мөселман кем ул мөселман? Аны инде төрлечә тәрҗемә иттеләр, буйсынган дип тә инде, буйсынган. Ну, төп мәгънәсе шулай. Ләкин буйсынган сүзенең бер мәгънәсе бар, э, оттенок дип әйтергә кирәк инде шундый бар, ул кеше э, нәрсәгәдер кабул итми күңеле белән, ләкин ошо мәҗбүри рәвештә буйсына килеп чыга. Ләкин без Аллаһ Тәгаләгә алай буйсынырга тиеш түгел. Без тик аларны Аллаһ Тәгалә үзе тапшырып, аның кабул итеп, Ул инде урысча поклонение, буйсынуны аңлатырга була предание Аллаху, үзеңне дип инде предание, Аллаһ Тәгаләне үзеңә тап, Аллаһ Тәгаләгә тапшыру үзеңне, тулысынча бирелү, Аллаһ Тәгаләгә кабул итү һәм аның якташы булып, аның динен тарату өчен күңелдән ышанып, менә шул кеше мөселман була, үзен тулысынча дингә биргән. Һәм дингә кергәндә куркырга кирәк түгел, һәм чакырганда да. Кайсы кеше курка, артык китмәс микән дингә керсәм, артык булмас микән монысы. Дингә кереп чумудан бер дә зарар булган кеше юк. Менә дингә кермичә йөргән кешегә күп зарар була бу дөньяда да һәм кыямәттә дә зарары күп була. Ә менә дингә керүдән файдадан башка бер әйбер юк. Дингә керү Аллаһ Тәгаләне зурлау, Аллаһ Тәгалә тәкъдир безгә биргән динне кабул итү, Аллаһ Тәгалә чакырган дингә бару, Аллаһ Тәгаләгә омтылу һәм Аллаһ Тәгалә әлбәттә без алар аңарга таба омтылсак, ул аны күрә, безнең күңелебездә хисләрне белә, уйларны белә. Һәм ул аны әлбәттә ул аны, аны безне кыямәт көндә зурлай, зурлаячак дип ышанырга тиеш. Һәм бүгенге көндә бездән күп әйбер тора. Ни өчен мин әйтәм, күп кешене чакырырга кирәк. Менә бүгенге кыен хәлләрдә күбрәк кеше ураза тотса, күбрәк кеше садакалар бирсә, күбрәк кеше догада булса, күбрәк кеше намазлар укыса, һәм шушы тоткан уразаларыбыз, биргән садакаларыбыз, укыган намазларыбыз, кылган догаларыбыз бәрабәренә Аллаһ Тәгалә Безнең дөньябызны бу афәттән коткарырга мөмкин. Мөселманнарга да җиңеллек булсын өчен. Чөнки бөтен кешегә кыен. Мөселманнарга да, калган халыкларга да кыен. Шул чираттан, шул рәттән, бер рәттән мөселманнарга да җиңеллек булсын өчен бөтен дөньяның хәлен җиңеләйтергә Аллаһ Тәгалә мөмкин. Безнең кылган гыйбадәтләребез өчен. Шуңа без шуны күздә тотып, бөтен дөньяны коткарырга, шундый үзебезнең миссия, без Аллаһ Тәгалә күреп торырга тиеш. Без Киләчәктә дә тырышачакбыз бу динне таратырга бу дөньяда һәм шушының бәрабәренә Аллаһ Тәгалә җиңеләйтергә мөмкин бөтен кешеләрнең халәтен. Аллаһ Тәгалә күрергә мөмкин, бу мөселманнар тик утырмыйлар һәм алда да тырышырга җыеналар, ниятләре бар һәм шуның бәрабәренә җиңеллек бирергә мөмкиндер. Һәм шуны күзәтеп без гыйбадәтләребезне Рамазан аенда да һәм аңардан соң да тагын да көчәйтергә тиеш. Бигрәк тә соңгы 10 көнендә. Һәм безнең гыйбадәтләребезнең формасына караганда, тышкы кыяфәтенә караганда ихласлык булырга тиеш. Күбрәк без аны карарга тиеш. Намаз укыганда китми безнең уйларыбыз каядыр читкә. Коръән укыганда да китергә мөмкин. Бигрәк тә таныш сүзләрне укыганда автоматом укыйсың, ә уйлар башка җиргә китергә мөмкин. Без тырышырга тиеш үзебезне кире кайтарырга, асыл мәгънәсенә ихласлык белән укырга тиеш. Һәм Коръәнне күбрәк без укырга тиеш. Рамаданның бит дәрәҗәсе Ул Коръән иңү һәм Кадер кичәсенең дәрәҗәсе, Кадер кичәсе нинди кич? Бу кич, бу кичне, бу төнне Аллаһ Тәгалә Ләүхул Мәхфуздан сакланган җиреннән инде Коръәнне иңдергән бу дөньяның беренче күгенә. Һәм инде соңыннан ул 23 ел буе пәйгамбәребезгә төрле вакыйгаларга, төрле сорауларга җавап рәвешендә һәм инде бер сәбәпсез дә иңә торган. Әкренләп-әкренләп кешеләрне өйрәтә торган ул Аллаһтан хикмәте бер көндә кеше кабул да итмәс ягъни. Әкренләп-әкренләп 23 ел буенда иңдергән Аллаһ Тәгалә пәйгамбәр аша кешелек дөньясына Коръәнне. Һәм Рамазан аеның дәрәҗәсе, Кадер кичәсенең дәрәҗәсе ул инде бу кичәдә, бу айда Коръән Кәрим иңдерелгән. Һәм Коръән Кәрим ул Хаҗ сүрәсенең 6 аятында килә. Нәрсә ул Коръән? Без аны Коръәнне ди Аллаһ Тәгалә ачык күрсәтмәләр рәвешендә иңдердек. Бер кайда да язылмаган сезгә кирәк ниндидер бер тәрҗемәче. Гарәп теленнән кирәк әлбәттә. Ә менә инде гарәп телен аңласак, я хәзерге көндә тәрҗемәләр бар. Ниндидер посредник, ниндидер тагын да аңлатучы кеше кирәк димән Аллаһ Тәгалә. Без тырышырга тиеш Коръәнне башыннан алып ахырына кадәр үзебез укып чыгарга. Андый кешеләр күпме әле безнең? Ә бит ул Коръән диннең нигезе. Коръәндә фарызлар ул мәҗбүри әйберләр, мөселман эшләргә тиешле. Мәҗбүри дигәч, шуларны эшләсәк кенә Аллаһ Тәгалә безнең белән разый була. Һәм анда харам, ярамый, беркайчан да ярамый дигән әйберләр. Аларны эшләсәк, Аллаһ Тәгалә әлбәттә безнең белән разый булмый. Менә шулар бөтенесе алар Коръәндә килә. Ә инде хәдисләр алар Коръәнгә нигезләнеп, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм сәхабәләренә радиаллаһу аңлаткан, ничек итеп Коръәнне тормышта кулланырга. Ләкин нигезе булып тора барыбер дә Коръән. Коръәннән башлыйлар һәрвакытта да. Дәлилне эзлиләр башта Коръәннән. Анда ачык рәвештә килмәсә инде сорау. Аны инде эзлиләр безнең пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмне аңлату, ул хәдисләрдән эзлиләр. Алга таба карыла. Ләкин аңларга кирәк, диннең нигезе Коръән. Динне өйрәнгәндә Коръәнне иң беренче ул безнең полкада торырга тиеш түгел. Әйтергә була, мин гарәп телен аңламыйм дип. Гарәп телен аңламыйча укудан дәрәҗә бар. Аның файдасы була һәрвакытта да. Аңардан да әҗере савабы була. Һәр укыган хәреф өчен уннан җидегә кадәр савап булырга мөмкин. Бигрәк тә Рамазан аенда. Ә бигрәк тә инде файдасы була безнең өчен, үзебезнең өчен файдасы була. Без аны тырышып аңлап укырга. Хәзерге көндә тәрҗемәләр күп. Тәрҗемә белән укырга ярамый дигән сүз инде ул аны төрлечә аңларга була. Менә гарәп кешесен алсак, например, ул бит инде аның туган теле, аның ул дин белеме юк. Мәдрәсә бетермәгән, кулында Коръән, укый Коръәнне. Ну бит аңарга әйтә запрещать итеп булмый, укыма, син аңламыйсың Коръәнне дип. Ала да укый. Бездә тәрҗемәсе бар, ничек аңлыйбыз, шулай укыйбыз. Аңлатмаларны шуңа өстәмә рәвештә кулланырга була. Ләкин бит ул алыштырырга тиеш түгел. Коръән турында китаплар Коръәннең үзен алыштырырга тиеш түгел. Башта Коръәнне укыйбыз, аннан соң Коръәнгә аңлатмаларны укырга кирәк. Ә безнең күп вакытта без Коръән фикх буенча китаплар укыйбыз, ә Коръәнне әле без цитаталар рәвешендә генә беләбез. Ниндидер өзекләрен генә беләбез. Укып чыгарга кирәк, от корки до корки дип әйтергә кирәк. Анда күп нәрсәләр безгә очрачак. Күп кенә әйберләр, менә кемгә дога кылырга була, кемгә дога кылырга ярамый. Бүгенге көндә ул бик актуально. Сорарга мөмкиннәр, менә бу кешегә дога укы. Ә ул иманлымы түгелме? Без белмибез. Һәм тикшерергә безнең мөмкинчелек юк, үлгән ул кеше уже. Шуңа ә, Тәүбә сүрәсендә килә, 113 аятында, мисал өчен генә китерәм, нинди информацияләрне анда тиз арада табырга була. Ширек яисә Аллаһтан ширек Аллаһ ширек китергән, яисә аны танымаучы кешеләргә дога укырга ярамый. Аллаһ ярамый дигән. Һәм укысак, Аллаһ Тәгалә безнең белән разый булмый. Шуңа күрә бу кыскача гына кемгә? Кемгә закат түләргә түләргә була? Була. Ул бит әйтелгән вакытта. Аллаһтан таныган кешеләргә генә закат бирергә була, мөселман кешеләренә генә. Ләкин без иманны тикшереп йөри алмыйбыз. Шуңа без дога кылганда закат түләгәндә без тикшерергә тиеш. Ә дога кылганда бит әле үлгән кешене каян беләсең? Бәлки ул үлер алдыннан иман китереп үлеп киткән, ләкин бер көн, ун көн, бер ай алдан без бит белмибез. Шуңа дога кылырга мөмкин. Әйтергә ул вакытта әйтәбез, әгәр дә шушы кеше, шушы кеше бу дөньядан иманлы рәвештә киткән булса, һәм китәбез дальше по тексту, аңарга инде сорыйбыз ярлыкауны Аллаһ Тәгалә каршысында, гөнаһларын кичерүне, урыны җәннәттә кылуны. Сорарга мөмкин. Ләкин шундый шарт белән, бу дөньяда иманлы киткән булса. Әгәр дә бу дөньяда әле ул кеше терекле яши, без сорарга тиеш инде ул кешегә Аллаһ Тәгаләгә, Аллаһ Тәгаләне туры юлга бастырсын. Һәм шул туры юлга бастырганнан соң Аллаһ Тәгалә бирсен. Гөнаһлардан гөнаһларын кичерсен, туры юлдан алып барсын һәм инде урынын җәннәттә кылсын дип сорарга була. Ләкин иң беренче туры юлга бастырсын дип сорарга кирәк Аллаһ Тәгаләдән. Шуннан соң инде калган Аллаһның никмәтеннән. Чөнки кеше Аллаһтан танымый икән, ник без аңарга сорарга тиеш? Танымый ул аны, ә без Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз, аңарга бир дип танымаган кешегә. Ул логиканы гына карарга кирәк. Монда логика буенча ул дөрес түгел. Һәм ул Коръәндә аңлатыла һәрберсе. Һәм инде тәмамласы килә бүгенге бүгенге дәресне кадер кичәсен эзләү буенча. Безнең пәйгамбәр ничек эзләгән? Ул календарьдан эзләп утырмаган, 23-ме, 25-ме, 27-семе, 29-ымы. Андый бар, эзләгез 90-нарда дигән. Ләкин инде ул кадәр төгәл эзләр. Аллаһ Тәгалә биргән төгәл белемнәрне кайсы очракта, кайсы очракта бирмәгән. Шуңа иң иң шундый инде ышанычлы ысул һәр көнне, һәр төнне кадер кичәсе кебек эзләргә кирәк. Һәр көнне кадер кичәсе. Гыйбадәттә үткәрергә кирәк һәм күңелебездән сизәчәк, а менә бүген кадер кичәсе булды дип. Чөнки аның галәмәтләре бар, тыныч булырга тиеш, иртән кояш чыгарга тиеш. Ләкин шундый агачлар анда инде төзеләчәк алар. Алар бөтенесе иминлек сизелергә тиеш бу көчтә. Ул бит кадер кичәсе, кадер сүрәсендә аның турында язылган. Ләкин моны кем күрә? Төне буе гыйбадәттә кылган кешенең аның күңеле чистара, күңеле чистара, ул кабул итә белә, ул күрә ала менә бу әйберләрне. Аның өчен күк тә чиста булып күренә. Алар аның ул күрә агачларның сәҗәкләрен күрә. Һәм иртәнге кояш та аңарга ниндидер аерым ниндидер бүтән төрле шундый ачык рәвештә чыккан кебек була. Кемгә була ул? Төне буе гыйбадәттә үткәргән була. Шуңа иң иң ышанычлы ысулы Пәйгамбәр шулай галәйһиссәлам шулай эшләгән. Саллаллаһу алейһи вәсәлләм соңгы көндә мәчеттә булган, гыйбадәттә булган. Һәр көнне эзләгән кадер кичәсен дип әйтергә була инде. Һәр көнне. Шуңа без дә кадер кичәсен һәр көнне эзләргә тиеш. Һәр көнне, Рамазан аеның һәр төнне. Һәр төнне һәм инде соңгы 10 көннең һәр төнендә без уйларга тиеш, безнең кадер кичәсе булырга мөмкин дип. Һәм инде бу кичәне һәм соңгы 10 көнне дә гыйбадәттә үткәргән кеше ул хәдистә килә, аның гөнаһлары кичерелер дигән. Безнең пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Һәм инде без сорарга тиеш, Аллаһ Тәгалә уразаларыбызны тотып тотып чыгарга Аллаһ Тәгалә безгә җиңеллек бирсен. Тоткан уразаларыбызны Аллаһ Тәгалә кабул кылсын. Укыган намазларыбызны, биргән садакаларыбызны, кылган догаларыбызны Аллаһ Тәгалә кабул кылсын. Аллаһ Тәгалә бу кыен хәлләрдән безне коткарсын. Шушы тоткан гыйбадәт уразаларыбыз, кылган гыйбадәтләребез бәрабәренә. Һәм без сорарга тиеш Аллаһ Тәгаләдән гафу итүен сорау, тәүбә кылырга. Һәм сорарга әстәгъфируллаһ ва атубу иләйх. Шулай без сорасак, Аллаһ Тәгалә безгә кичерер, Аллаһ Тәгалә безгә бирер дип ышанырга тиеш. Аллаһ Тәгалә җиңеллек бирсен, Аллаһ Тәгалә тоткан гыйбадәтләрне кабул кылсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.